Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме. Шушы минутларда безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне тели. Бүген 30 март, пәнҗешәмбе. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясының иҗат коллективы Казанда яшәүче татар гаиләләре белән таныштыруын дәвам итә. Шәй яны татар җаны сәхифәсенең чираттагы чыгарылышы композитор, музыка белгече, сәнгать фәннәре кандидаты Айгөл Софийская һәм IT өлкә белгече Туполев исемендәге Казан илкүләм тикшеренү техник университетының үсеш һәм цифрлы трансформация буенча проректоры Айрат Хәсәнов гаиләсе белән әзерләнде. Бүген аны сезнең игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Минем әнием Софийская Айгөл Борисовна, композитор. Һәм без татарлар, кунакчыл халык. Һәм бүген без кунаклар көтәбез. Һәр гаиләнең үзенчәлеге, үз тәртибе, гадәтләре, үз сикемле сөяге була. Һәр бер гаиләдә төп игътибар әлбәттә телгә бирелә. Менә безнең бүгенге гаиләдә татар телендә сөйләшәләр. Айгөл, әйдә шушы өстәл тирәли җыелган иң кадерле кешеләр белән таныштырып үт әле безне. Зур шатлык белән таныштырам аны. Бу минем яраткан ирем Айрат Хәсәнов була. Минем әнием Мөршидә Дәвани. Мөршидә ул Дәвани дип әйтәбез, чөнки балалар шулай мөрәҗәгать итә. Һәм нәрсә эшләр идек без әни булмаса, чөнки Аяз укудан соң ул әнигә килә. Без барбыз да шунда җыелып, анар җыелышып китәбез, менә өйгә кайтып китәбез. Бу минем кадерле әнием, минем кайнана, аның исеме Фәридә Хәсәнова, ул безнең халык рәссаме, Татарстан Республикасының халык рәссаме. Шундый яхшы, мине яратарлык, мине ярата торган ир бүләк иткән әни. Мин аңа бик рәхмәтле. Һәм инде менә иң кечкенә кешебез безнең гаиләдә ул да булса Әминә була. Безгә 4 яшь тулды әле яңа гына. Айгөл, беләм инде мин сезнең гаилә Габдулла Тукай белән бик каты бәйләнештә тора. Сезнең хәтта танышу тарихыгыз да Габдулла Тукайга бәйле. Чыннан да шулай булды. Тукай белән бәйле безнең гаилә. Чөнки Габдулла Тукай премиясе барган дәврдә без Айрат белән таныштык. Фәридә Хәсәнова, Айратның әнисе, минем әни, ул документлар тапшырган иде Мәдәният министрлыгына. Һәм инде анда электрон вариант кирәк иде аның рәсемнәренә, аның китапларына. Һәм Айрат килде ул документларны тапшырырга. Менә шунда без танышып киттек тә, сөйләшеп киттек. Ничектер ул да миңа ошады, мин дә ошадым димәк аңа. Белүемчә, бик әз йөргәнсез сез. Бигәс йөрдек. Алай булса да 2 ай йөрдек. 1 ай ярым үтүгә ул миңа тәкъдим ясады. Кайтты да бер көнне менә ди Фәридә Хәсәнов дигән художникны син китаплардан карап беләсеңме? Мин әйтәм, беләм. Менә аның малае миңа тәкъдим ясады бугай кияүгә чыгарга ди. Җаннар тартылган инде. Менә күреп торам, Айгөлдә бик матур татарча сөйли. Сез дә Айрат, сезнең әтиәниләрегез зур өлеш керткән бит инде. Сезнең шулай татар телендә сөйләшүгә таләп куйган сезгә. Дәвәтим белән менә монда бакчада бик күп вакыт уздырган идек. Шуңа күрә алар белән инде татарча аралаштык. Безнең татарча укытучыларыбыз бик әбәт булган иде. Шуларга да бик зур рәхмәт. Хәзер бит инде бөтен терминнарында да татарчага тәрҗемә итү юнәлешендә шундый эш алып барыла. Кирәкме ул синеңчә? Кирәктер, анда Җәләт Абый Сөлейманов бик зур эш башкарган иде. Күп терминологияны тәрҗемә итеп, барбер яңа терминнар килеп бара, алар өчен яңа сүзләр табырга тиешбез. Шунсы булса, телдә терминнарда яшиләр. Шунсы булмаса, бу терминнар словарьларда гына калырлар. Не әнигез Фәридә ханым, ул сезнең белән татарча сөйләшкәндер инде, үзе дә татар әкиятләрен бизәгәндә татарлык,
миллилек анда булырга тиеш. Аннары балаларга да ошатырга кирәк бит әле ул рәсемнәрне. Мин инде урыс мәктәбен бетереп, ул татар телен бик менә шулай безнең кодагый, минем кодагый кебек белүем бик яхшы түгел. Югыйсә инде менә шул 16 яшьтән нәшрияткә килеп, шунда менә безнең язучылар белән, редакторлар белән сөйләшеп, бераз гына телемне мин бәрбер күтәрдем. Белемем бераз гына булды. Шуңа күрә үзем бик әйбәт татарча сөйләшмәсәм дә, инде минем малаем татарча сөйләшсен дип, үземә шундый ниндидер максат куйдым. Менә әкиятләрне эшләгәндә, ул бит инде энциклопедик белем кирәк. Югыйсә шул тарих буенча, костюм буенча, этнография буенча, анда бит инде урыс китапларда булмады ул. Шуңа күрә татар китабын укырга кирәк иде. Минем малаем, менә син ясамагач, мин аны укымыйм, мин аны карамыйм дип, менә шулай миңа ниндидер Шарт куйган. татар китабын яратып, үстереп, үземә шундый максат куеп, улым укысын дип, хәзер менә аныгым укысын дип, менә шулай эшләдем. Айрылча безнең горурлыгыбыз әлбәттә менә бу татар халык әкиятләре. Һәрбер татар әкиятләренә иллюстрация бар. Бу китапка карап, Төркиядә укыталар студентларны. Монда бит инде менә безнең халкыбызның гореф-гадәтләре дә чагылыш тапкан, киемнәре дә, ниндидер шигырьләр дә. Әйеме, киләчәктә бәлкем чынлап та безнең балалар, оныклар бәлкем бу эшләрне белмәсләр дә. Ул менә шулай китапта шундый белем тупланып кала. Музей аша эшләнгән эш инде бу. 3 ел эшләдем бу китапны. Мөршид апа, сездән дә сорыйм инде, менә сезнең кызыгыз шул кадәр музыка белгече, китаплар да яза шул темага. Ничек сез аны шундый татар моңына мәхәббәт уята алдыгыз кызыгызда? Кичкенәдән музыка мәктәбенә йөрде, бию түгәрәгенә йөрде, улыбка ансамбленә. Әнсәргә Салаховналарга йөрде, аннары зуррак үскәч. Менә һәр вакыт шул музыка өлкәсендә булгачыннан инде музыка буенча китергә туры килде. Безнең йортта бөтен артистлар яшиләр иде ул yerне. Бөтен артистлар. Менә улларның бөтенсендә ишек алдына чыгып гармонда уйнаганнарын, җырлашып утырганнарын ишетеп күреп үстек кичкенә вакыттан. Менә ул этәргеч булган инде аңа музыка буенча китергә. Мин бик шат. Мин фәнне яратам, мин фән кешесе дип үземне шулай дип хис итәм инде. Композитор гына түгел. Менә дини бәйрәмнәр музыкасы дигән китап язу өчен, аны менә чыгару өчен, менә бу әлеге җыентыкны миңа дин буенча да укырга туры килде. Һәм менә бу зур эш башкардым дип уйлыйм инде. Һәм менә монда инде мин җыйдым менә безнең дини бәйрәмнәрдә нинди аһәңнәр, мөнәҗәтләр дисеңме анда, дугалар дисеңме анда, Коръән сүрәләр дисеңме. Менә монда барысы да ноталарга салып җыентык булып чыкты. Фольклор да бу, һәм инде ул татар халык авыз иҗаты, профессиональ иҗат дип тә әйтеп була. Музыканы яратам, бик тә татар музыкасын. Салих Сайдашев, Назип Жиганов, Фарид Яруллин, Резида Айхерованың музыкасын бик яратам. Менә
бу китаплар турында да сөйләп китсәм, безнең беренчеләрдән булып менә шул профессионализм, европейский профессионализм дип әйтәбез. Ул инде менә алар булса, ул Солтанга башы, Салих Сайдашев һәм Заһидулла Яруллин. Архивларда казынып, менә бу рухи мирас сериясендә Солтанга башы турында материаллар кирип китте. Әлбәттә, ноталар дигәндә мин инде композитор буларак аның әсәрләре миңа кызыклы. Бу инде безнең композитор Яруллиннар. Монда 3 композитор кергән. Заһидулла Яруллин аларның әтисе, Фәрит Яруллин, бөтен дөнья белә торган Шүрәле балеты авторы һәм Мирсәет Загидул Яруллин. Менә бу татар моңнары, татар җырлары аша без үзебезне көчле итеп хис итәбез. Чөнки музыка булмаса, яшәргә дә кызык булмас иде. Ул көч бирә кешегә. Минем өчен бик шатлыклы вакыйга булды. 3нче яңа татар җырында Рәмис Әймәт сүзләренә язылган минем бишек җырым 1нче дәрәҗә премия лауреаты дип табылды. Бу минем һәм минем гаиләм өчен бик зур сөенеч. 1нче урын яулаган бишек җырының сүзләре авторы Рәмис Әймәт һәм көй авторы Айгөл Софийская бүләкләнәләр. Безнең әниебез безнең гаиләгә багышлап, менә мондый китапта ясап бирде безгә. Әлбәттә, Ринат Максимович, Ринат Харис язды сүзләрен, шигырен, поэманы. Махсус язды бу поэманы минем ыныгым өчен. Югыйсә мин ан 3 ыныгына 3 китап ясадым, балалар китапларын. Шуңа күрә ул үзенчә инде сүз биргән иде үз вакытында. Менә синең дә ыныкларың туса, мин язырмын бер поэма, балалар поэмасын. Менә шулай эшләде дә инде. Карагыз, без кунакка барабыз. Кунакка күчтәнәшсез бармыйлар улым, ди әти. Бездә бик күп күчтәнәшләр машинага тиядек. Пряниклар, конфетлар, чәйләрнең дә төрлесен. Бер чәй эчендә бар ди, ясмин гүле берсе. Bir машина күчтәнәш тартып барам. Карагыз, без кунакка барабыз. Без кунакка барабыз. Менә дәвани безне каршылап тора инде, тәрәзә ачып. Безне көтеп тора. Бу аяз бара, әйе, машинасын. Әле мине тумаган иде әле ул вакытта. Мине юк иде, менә аязга менә. Шундый бик матур итеп ясалган рәсемне искиткеч. Истәлек әлбәттә, бу инде искиткеч истәлек безнең өчен. Без горурланабыз әниебез белән. Мине шигырь сөйлисеңме? Яш кенә, мин елмаям. Чигешем бар бүген, әниләр барамын. Шуңа күңелем шатлы. Biz bir Tukay'dan başladık bu әңгәмәне. Biz Tukay белән дәвам итик. Абдулла Тукай, таз. Мәдрәсәдә бар иде бер таз малай. Бик шаян, шуклык белән мөмтаз малай. Бик тирән башына каткан бүрек. Бер дә салмый, булмый һич башын күреп. Кайсы чакта бүркен алып ташлыйлар. Эй, кыярчык диләр. Ул заман без барчамыз бик кичкенә. Зурымызга яшь булыр 13 кенә. Башыбыз таз. Бер заман без уйнадык. Һич берәү күрмәсәле дип уйладык. Тагын бере Йылдыз Шәрәпова интернетсыз авылда. Компьютерымнан качырып кайтардылар авылга. Экраnsыз ничек торырман? Туры килер авырга. Үткән гасырда яшиләр. Авылда юк интернет. Урамында кыйрык былгый. Кичкенә ялгыз берет. Беләм инде. Минем белән дуслашырга уйлый ул. Шуңа күрә мине күргәч, сикергәли, уйный ул. Компьютерны хәтерләтә. Эш пошырып тере эт. Миңа бит ул кирәк түгел. Кирәк миңа интернет. Эш көн яман сулап үтте. Хәзер бергә чабабыз. Кызык эзләп йөгерәбез, якына ярабыз. Минем шундый зур теләк булган иде. Эт алырга. Һәм минем 10нчы туган көнемә әтием миңа эт бүләк итте. Мин аны Дускай дип атадым. Каян килде ул безгә кызым? Урманнан. Урманнан килде, очып килде ул безгә. Әйе, Аны кем тотты соң? Дускай. Кем соң ул безнең Дускай?
иттебез безнең. Канаты нишләде кызым? Дускай тоткач нәрсә булды? Шунды. Канаты сынды кышның. Ие. Аның исеме бармы соң бу кышның? Кышкышак. Кышчык дөрес. Кыш көне килгәч кышчык булды ул безнең. Әйтәле Аяз, синең робототехника белән шөгыльләнгәнеңне беләм. Каян барлыкка килде синең шундый хирислыгың? Миңа ошады ул, анда без роботларны ясыйбыз, ул анда йөри, һәм аннары конкурс барлыкка килде. Менә конкурска бардым, анда республикадан 2нче урын алдым. Россияда тоже 2нче урын алдым. Робототехника әйбәт әйбер ул. Сораулар булса сорый инде мин аңа җавап бирәм, но булышмаска тырышам. Үз эшләргә тиеш. Дәресләрдә дә шулай ук булышмаска тырышабыз без аңа. Ул барсында үзе Аяз эшли белә. Үзем уен эшләсем килде менә. Беләсезме нигә? Менә уен ул бит просто уйнар өчен түгел. Уеннан акчаны эшләргә ярый. Әти белән әнигә финансово булышырга. Бер максат куясың инде синеме? Аяз, аннары мин синең әниеңгә булышып, аш-су устасы булуында беләм әле. Шимы сиңа булыш? Әлбәттә. Менә ниндидер тәмләй бер ашсың килсә, әни әйтә булыш дип әйтә миңа. Менә без бик тауык белән бәрәңгене яратабыз инде. Һәм мин бәрәңгене чистартам, җуам, турыйм кайчак. Менә аннан без бик шарлотка пешерергә яратабыз. Җәйкене безнең анда 2 алмага чүсә, һәм алмаларны җыеп, тәмле шарлотканы пешерәбез. Бик тыйнак гаилә, яхшы гаилә, акыллы гаилә. Апа белән без инде бергә үстек. Татар гаиләсендә, татар мәктәбендә укыдык, татар мәктәбен тәмамладык. Без сөйләшкәч безнең балалар да сөйләшә. Тем более аралашабыз. Барыбер иң беренче чиратта татар теленә өйрәтү өчен гаилә булышырга тиеш. Һәрбер татар гаиләсе шулай иркен татар телендә үзенең милләте белән горурланып, сәнгать турында сөйләшеп утырыр өчен нишләргә кирәк икән? Өйдә татарча сөйләшергә. Балалар белән, әтәниләре белән. Әлбәттә, мин инде әни буларак әйтәм. Иң беренче көннәрендән башлап татар кызлары менә мин аларга шундый тәкъдим итәм. Онытмагыз, менә 1-2 сүз белсәң дә татарча, әйт ул сүзләреңне балаңа. Сөйләш ул сүзеңдә. Аннан соң бала бит ул сеңдерә, ул бит гүк кешекәләйме. Бөтен нәрсә башында кала. Ул аннан соң теле ачылгач, ул татар теле белән ачыла. Менә минем балалар шуңа бер мисал инде. Читен булса да тырышырга кирәк. Менә шул гына саклап кала безнең милләтне. Миңа калса татарча китаплар чыгарга тиеш. Бага чакны Матур итеп бизәлгән, бик профессиональ рәссамнар белән. Аннар Аяз шикелле яшүсмерләр өчен дә китаплар җитмидер әле. Бөтенесенә, олы кешеләргә дә, менә безгә дә, әбиләргә дә, әниләргә дә кирәк. Менә безнең татар теле дәресе бар. Безнең Зилавтаховна аны алып бара. Күбрәк язмыйбыз, күбрәк татар телендә сөйләшергә тырышабыз. Менә татарча сөйләшергә кирәк. Үзара дайма әти-әнигә дә татарча сөйләшергә кирәк. Мөршидә апа, Нәрсә дип әйтим инде? Менә балалар бакчасыннан кайткач, балалар рус телендә сөйләшә башлыйлар. Аны рус телен туктатып торып, татарча сөйләшә башласаң, бик әйбәт була. Әгәр дә өйгә кайткач, дәваниләр, әтиләр, әниләр алар белән татар телендә чәй янында сөйләшсәләр, иң кирәкле сүзләрне онытмыйлар балалар. менә без бүген шикелле, Туган телләрендә сөйләшәләр, бик матур итеп. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу матур парга, матур гаиләгә бик зур рәхмәт сүзләрен әйтәбез. Безне шулай җылы каршы алдылар. Чәй янында шундый матур әңгәмә кырып утырдык. Күпчелек татар гаиләләре менә шулай булсын иде. Тагын килегез кунакка. Чәй яны татар җаны сәхифәсе Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән эшләнде. Бүгенгә без сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.